Hayırlı irte, Россия bir телеканалында Татарстан яңалыклары тур эфирда сезнең белән мин, Ойзилә Батырханова, бу безнең бүгенге чыгарылышта. Медицина хезмәткәрләре көне уңаеннан ел табибы ак чәчәкләре бәйгесе җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы булды. Ил буйлап сабан туйлары гөрли, театраль сабан туй батыры кем? Апас районыннан махсус репортаж. Бу районның Исәк авылында 2нче төбәк-ара уйнагыз гармуннар һәм сабан туй бәйрәме үткәрелде. Чыгарылышны медицина хезмәткәрләрен котлаудан башлыйбыз. Табибларны һөнәри бәйрәмнәре белән республика президенты котлады. Аларга дәүләт бүләкләре тапшырды. Хәзер ак халатлы кешеләргә аерым мөнәсәбәт. 2нче ел рәттән алар кешеләрне коронавирус йогышыннан саклауда уяу эшлиләр. Барлык медицина учреждениялары хезмәткәрләре җилкәсенә хәзер бик зур йөк төшә. Планлы операцияларда тукталмый, хирургларга, кардиологларга, фельдшерларга, стоматологларга, педиатрларга, кече медицина персоналына рәхмәт әйтәсе килә. Табибларга рәхмәт сүзләре ел табибы ак чәчәкләр конкурсын бүләкләү тантанасында да яңгырады. Сәламәтлек саклау легендасы ел табибы, беренчел звеноның иң яхшы табибы. Елның медицина хезмәткәре уникаль очрак номинацияләрендә бүләкләделәр. Сәламәтлек саклау легендасы исемен Россиянең һәм Татарстанның атказанган табибы Дамира Галиева алды. Ел табибы булып сәламәтлек саклау министрлыгының штаттан тыш баш белгече терапевт Диана Габделганиева танылды. Бу җиңүне барлык медицина хезмәткәрләренә багышлады. Республика президентыннан махсус бүләк автомобильне Әгерҗе районы үзәк хастаханәсенең ашыгыч ярдәм күрсәтү өлкән фельдшеры Гөлфия Симакова алды. Быел Казанда медицина хезмәткәрләре өчен өй туе да булды. Зур йортка күчтеләр, хастаханә ачтылар, аны Казанда һәм бөтен Идел буенда да көттеләр. Хәзер коронавирус йогышы турында эпидемиологик хәле начарайган очракта Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина мәҗбүри вакцинация кертелү мөмкинлеген әйтте. Бу хакта ул хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә хәбәр итте. Киңәшмәне Татарстан президенты уздырды. Хәл тутырыклы шулай да катлаулы булып кала. Вакцинация темпларын тизләтергә кирәк. Сүз уңаеннан вирус күрше төбәкләрдә актив тарала. Марилда кешеләр күп йөри торган кинотеатрларда, кафеларда һәм мәйданчыкларда чикләү кертелгән. Без дә чикләүләр каткыланмасын өчен эпидемиягә каршы чараларны кичектергесез үтәргә кирәк дип билгеләп үтте Рөстәм Миниханов. Темабызны дәвам итеп, медицина хезмәткәрләре көненә багышлап, Салават күбре һәм Сабантуй журналлары Республика балалар психоневрология шифаханәсендә бәйрәм уздырды. Матур мизгелләр алдагы репортажда. Республика балалар психоневрология шифаханәсендә дәваланучы сабыйлар Салаватик проектын беренче тапкырына күрсәләр дә бик яратты. Кушылып җырладылар да, бийделәр дә, үзләре дә концерт программасында катнаштылар. Вы словно ангелы в белых халатах стоите на страже здоровья детей. Пусть процедуры и мало приятно, но ведь здоровье важней. Бу бәйрәмдә уларны дәвалаучы табиб апалары, медицина хезмәткәрләре ял итте. Безнең республика балалар неврология шифаханәсе балаларны 3 яшьтән һәм 14 яшькә хәтлек дәвала алабыз. Монда балалар ята Казандан, безнең республикадан һәм икенче регионнардан. Бүтән дәвалаулар, процедуралар безнең санаторийда бушлай. Шуның өчен әниләр безгә бик күп шалтырата килә. Монда и аларга безнең санаторийда бик ошый. Табибларны медицина хезмәткәрләре көне белән котларга Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Шамил Садыйков килде. Салават күпре һәм Сабантуй журналлары хезмәткәрләре балаларга ярдәм йөзеннән шифалы бүләк хәйрия акциясын оештырып, бер атна эчендә канцелярия товарлары, өстәл уеннары, китаплар җыйганнар. Без атна буе шифалы бүләк акциясын үткәрдек һәм журналистлар һәрбер теләгән кеше
ниндидер әйберләрне балаларга килеп, күчтәнәчләрен алып килеп, ул канцелярия товарлары, уенчыклар булды, тапшырды. Менә шулай итеп без балаларның дәвалануыннан тыш, әле вакытлары файдалы үтер өчен менә шундый акцияны үткәрдек. Һәм хәзер инде алар буш вакытларында рәхәтләнеп рәсемнәр ясап, пластилиннан төрле әйберләр әвәләп, вакытларын файдалы уздырыр дип уйлыйбыз һәм безнең бүлекләребез чын мәгънәсендә аларга шифа китерер дип ышанасы килә. Чөнки балалар без иң кыйммәтле, иң кадерлеләр безнең өчен. Аларның сәламәт булулары безнең иң зур хыялыбыз һәм максатыбыз булырга тиеш. Сабыйлар шүлмәк вату, капчыкта сикерү, су ташу кебек уйнарда катнашып, бүләкләр утты. Чара бик күңелле узды. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Ознакай районында хуҗалыкларында бар көчне терлек азыгыга әзерләүгә туплаганнар. Бу көннәрдә сенаж базлары янында эш кайный. Тулырак Фәнис Мөхәммәтов репортажында. Бу кадрларны без апрель айында республикада иң беренчеләрдән булып шәшүгә керешкән Таллы бүләк кооперативы басуларында төшергән идек. Яз җәй башы үзенчәлекле килде. Яңгырлар тигез яумады, үсемлекләр тиешенчә үсә алмады. Булганын әрәм-шәрәм итмичә, сыйфатлы азыкны мөмкин кадәр күбрәк әзерләү мөһим. Азнакай төбәгендә төрлекләрне күпләп астырыйлар. Таллы бүләк хуҗалыгы базасында узган семинарда белгечләр сыйфатлы азык әзерләү, сенаж салу технологияләренә тукталды. Көннең төп бурычы күп еллык үләннәрне беренче кат тиз арада чабып бетереп, кышкы саклауга урнаштыру. Бүгенге көндә инде безнең хуҗалыкларның төп бурычы булып күп еллык үләннәрнең беренче укусын тиз арада алып бетерергә һәм инде яфрактан тукландыруны үткәрүне планлаштырабыз карбамид белән. Күреп торасыз, ел коры, яңгырлар да тигез яумый. 15 мең тонна сенаж салынды. Бу эштә инде безнең Союз Агро, Агросела хуҗалыклары әйдәп баралар. Күп еллык үләннәрне беренче кат чабуны тәмамлагач, бер еллык үләннәрне чабуга тотыналар. Коры һава шартларында үсемлекләрне яфрактан тукландыру да үткәрелә. 600 тонна сыймалы баз инде бу. Шуның белән 800 салдык инде. Тагы инде бер мусайында бер дигәндә инде бу базда тутырга инде яшел массабыз җитәргә тиеш. Быел игеннәр бер вакытта тигез өлгерер дип фаразлыйлар. Хуҗалыклар урып җыюга да әзерләнә. Комбайнер ремонтын дәвам итәләр. 1 июльгә бу эшне төгәлләү бурычы куелган. Фәнис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы. Июнь Сабантуйлар айы авыл һәм район бәйрәмнәре эзенә басып, театраль Сабантуй килә. Театраль Сабантуйның тарихы 2005 елга барып тоташа. Әлеге бәйрәм Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры тәкъдиме белән Татарстан президенты һәм Татарстан мәдәният министрлыгы ярдәме белән уздырыла башлый. Быелгы бәйрәм Апас районында узды. Театраль Сабантуй батыры кем? Бу сорауга хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина җавап бирер. Шаугыр килә киң болыннар, урман һәм су буйлары. Иртәдән ук кыздырып яндырган кояш астында Сабантуй мәйданыннан Тинчурин, Әкият, Кариев, Чаллы, Миңзәлә, Түбән Кама, Буа, Әтнә театры коллективлары уза. Сабантуйны Апас районы башлыгы Рауил Хисаметдинов, Татарстан президенты карамагындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды башкарма директоры Нурия Хашимова һәм Тинчурин театры директоры Фәнис Мөсәгыйтов сәламләде. Аллага шөкер, быел бездә Сабантуйлар бик күп. Барлык бәйрәмнәрне дә куанып каршы алабыз. 13-нче мәртәбә уздырыла торган бүгенге матур бәйрәм үзенең матурлыгы белән бүген Апас районына килде. Матур бер гадәт буенча Сабантуй әләмен төрле елларда театр Сабантуйның батыры булган артистлар күтәрә. Бүген алар Тинчурин театры артистлары Алмаз Фәтхуллин һәм Харис Хөснетдинов иде. Театрлар өчен генә түгел, бөтен тамашачылар өчен дә бик зур бәйрәм. Бу бөтен Татарстанның театрлары белән очрашу, артистлары белән очрашу, сәхнәдән генә түгел, менә шулай итеп аларның чын тормышта ничек итеп уйнаганнары, җитезлекләрен күрсәтүләре һәм тормышта иҗат итүләре. Быел без тамашачылар өчен дә уеннар керттек, күркә җыю уены.
Театр җәмәгатьчелеге өчен беренче Сабантуй Биектау районының Әлдермеш авылында үткәрелә. Төрле елларда театрлар Сабантуе Соба, Орша, Питрәч районнарында, Казан, Чаллы, Буа шәһәрләрендә уза. Төрле җирдә булгачтан, төрле төбәкләрдә булгач Сабантуй бер кабатланганы юк. Бер дә шуңа күрә урыны матур. Театраль Сабантуй Татарстан дәүләт театрлары арасындагы иҗади элемтәне бердәмлекне ныгыту, милли бәйрәм Сабантуен популярлаштыру, татар халкының гореф-гадәтләрен саклау үрнәге. Коллегалар белән очрашабыз. Минем хезмәт әлбәттә инде җырлау. Мин теге арканнар тартып маташмыйм. Бер калыпка салынган тамаша бәлки алдагы елларда башка форматта узар. Идеясы әйбәт, ләкин формасы дөрес түгел миңа калса. Ул театраль булгачтан ничектер ул башкачарак булырга тиеш. Шул уеннар, шул чаралар булырга тиеш түгел. Аның айырмасы булырга тиеш бит инде. Ул я сүз көрәше булырга тиеш. Артистлар берсен-берсе уздыра, сәнгать әһелләре кашыкка йомырка кабып йөгерә, гыр күтәрә, капчык киеп йөгерә, шүлмәк вата. Милли көрәш белән бер рәттән бию марафоны, эстафета кебек үзенчәлекле ярышларда көч сынаша. Тамашачыларга артистларның үзләренә дә бию аеруча ошады. Тәмам аяктан егылганчы бирешмәде Кариев театры артистлары Алсу белән Булат. Бу тандем безгә җиңү алып килде. Без анда партнерлар булган спектакльләр бар, анда безнең биюле спектакльләр дә бар. Шуңа күрә без бер-беребезне партнер буларак тоябыз. Бәйрәм күрке көрәш ярышлары бик кызу узды. Баш батыр булып Минзәлә драма театрыннан Нәфис Гайфуллин танылды. Тәкәдән кала кыйммәтле бүләк автомобильгә дә ия булды ул. Киләсе елга театр Сабантуен Минзәләдә уздыру планлаштырыла. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары өчен Апас районыннан. Сабантуйлар артыннан бер-бер артлы сыйныфташлар очрашуы ялганып китә. Буа районы яңа Тиншәле урта мәктәбен 40 ел элек тәмамлаган сыйныфташлар очрашты. Хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та әлеге очрашуның шаһиты булды. Гомер дигәннәрең уза да китә икән, шул гомернең пычмагында бер мизгел кала икән. Әйе, кеше гомерендә онытылмас мизгелләр бик күп була. Шуларның берсе мәктәп еллары хатирәләре. Якын кешеләр белән очрашуны зарыгып көтеп торасың. Бигрәк тә бергә укыган сабакташлар белән очрашу аеруча куанычлы була. Әлеге чыгарылыш елының яңа Тиншәле урта мәктәбен тәмамлауларына да инде 40 ел вакыт узып киткән. Минем инде үземнең бик йөрәгем белән якын иткән кешеләрем инде укытучыларым. Мин аларны ихлас күңелдән яратам. Шуңа күрә минем менә бөтен иң, наверное, беренче чиратта тора торган девизим да инде ул үзем исән сау вакытта укытучыларны һәр вакытта истәтеп, хәлдән килгән аларга ярдәм итеп, алар белән бердән булып, бердә яшәргә дигән инде. Шуңа күрә укытучыларыма инде мин менә бүгенге форсаттан файдаланып, Алла рәхмәтен әйтәсем килә. Чөнки менә безнең менә барыбыз да инде классташларны караганда үзенең тормышта юлларын таптылар, Аллага шөкер. Матур иттереп яшиләр, матур иттереп эшлиләр. Барысының гаиләләре бар, Аллага шөкер. Бу бит инде нәрсәнең аты? Бу итезегендә фундамент кирәк диләр. Менә ул инде мәктәп еллары ул фундамент. Шуңа күрә менә бу фундаментта инде безнең укытучыларыбыз биргән. Җәй аенда ялга туктаган мәктәп бу көнне гөр килде. Әйтерсеңлә, мәктәпкә инде өлкән яшьтәге абый апалар түгел, мәктәп бусагасын кичә генә атлап чыккан укучылар килгән. Әйе, бу бит сыйныфташлар белән генә очрашу түгел, үткән мәктәп елларың белән, монда булган кичерешләр белән очрашу. Иң мөһиме, укытучы апа-абыйлар белән очрашу. Бу очрашу минемчә иң кирәк нәрсә. Яшьләрне тәрбияләү өчен дә кирәк ул. Гомумән үзебезнең күңелләрне күтәреп, тагындай яшәргә стимул тудыру өчен дә бик кирәк ул. Менә шуның белән миңа бит инде 82 яшь хәзер. Ул 82 яшь өчендә төрле заманнар туры килде. Бу заманның ачысын, чистысын тизәргә, татырга туры килде. Менә шуларны уйлап карасаң, менә хәзерге бу очрашу
ничектер бу теге күктен ашкан бер әйбер кебек килеп чыга. Мәктәп елларында булган кызыклы вакыйгалар, гаилә тормышы турында сөйләшүләр, төрле кичерешләр уята. Аралар сирәгәю дә күңелдә ниндидер уңайсызлыклар тудыра. Әмма исәннәр очрашырга тиеш. Балалар бит инде алар, укучыларыбыз бит инде алар безнең үз балаларыбыздан да кадерлерәк кешеләр. Ата-ана безгә баласының язмышын ышанып тапшырган икән, без аны намус белән башкарып чыгарга тиеш. Һәм ул балаларыбыз киләчәктә нинди булалар? Менә бит 40 ел үткән. 40 ел içində ул балалар нинди этапларны үткәннәр? Тормышларында нинди вакыйгалар булган? Шатлыклылары бар аның, кайгылылары бар аның. Без менә читтән торып та үзебезнең яныбызда ул балалар булмасалар да, без алар язмышы өчен янып киеп яшибез гомеребез буена. Укытучы, шуның өчен укытучы инде ул. Ул билим бирүче генә түгел, ул тормышка юнәлеш бирүче дә. Ул баланы мораль яктан, этик яктан тәрбияләүче дә. Шул ук вакытта үз тормышын алып барырлык, киләчәге матур булырлык итеп, тәртипле итеп тәрбияләргә дә тиеш. Менә укытучының бөтен вазифасы шуларны. Шөкер, сыйныфташлар барысы да бу тормышта үз юлларын тапкан. Араларында югары биеклек яулаганнары да, төрле профессия вәкилләре дә, гади эшчеләр дә, авыл хезмәткәрләре дә бар. Ләкин кем генә булсалар да, алар бүгенге булгавыр тормышта үз кыйблаларын югалтмаганнар, чын кеше булып кала белгәннәр. Мен үзем Пермь крае Барда районыннан укыдым Алабуга дәүләт педагогия институтында. Ул вакытларда инде распределение вакыты иде. Безне распределение белән җибәрделәр бу районына. Шунда яшәгәнемә мин бер көндә, бер сәгатьтә үкенмәдем. Чөнки монда бик каты әйбәт, бик каты укымышлы, белемле, әхлаклы халык яши. Балалар шул хәтле яхшы булдылар. Балалар да бик якын күрделәр. Үзем укыткан бөтен балаларны да яратып укыттым. Бөтенесен дә белемле итәргә тырыштым. Барысы да акыллы булсыннар дип тырыштым. Аллага шөкер, менә шушы хезмәтемнең бүген нәтиҗәләрен күреп бик сөенәм. Әлхәмдүлиллаһ шөкер, бөтен укучыларым хөрмәт итәләр. Бик шатмын. 1 сентябрь, мәктәп, укытучы. Кемнең генә йөрәгенә уелмады икән ул кыңгыраулы мәктәп еллары. Әйе, олы тормыш юлы да шушы мәктәп бусагасыннан башлана. Озын-озак еллар һәм юллар үтеп, кеше кабат-кабат шушы мәктәп бусагасын атлап кереп, сыйныфташлар белән очрашуга кайта. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Шушы көннәрдә Казанда милли кулинария студиясы ачылды. Тулырак мәгълүмат Искәндәр Гыймалдинов репортажында. Россиядә Юнус Әхмәтҗанов исемендәге 1-нче милли кулинария студиясы ачылды. Юнус Әхмәтҗанов татар халкының атаклы пешекчесе. 60-70 елларда ул татар халык рецептларын җыеп, милли ризыкларыбызны халыкара дәрәҗәдә танытты. Әлеге лаборатория Казан инновацион университетында урнашкан. Мондагы галимнәр татар халкының милли аш-су мирасын саклау һәм аны киләсе буыннарга җиткерү өчен фәнни дә гамәли итеп башкара. Бүген Казанский инновацион университетта ачтык кафедраны татар ашлары. Шундый современный матур кулинарный студия була. Аш-су студиясы ачылышында татар милли ризык пешерү мастер-класслары үтте. Биредә башка бер уку йортында да булмаган заманча җиһазлар урнаштырылган. Бу студияда уникаль, искиткеч яңа җиһазлар бар. Ул җиһазларны безгә Германиядан аларның региональ директорлары бүләк итте. Табасы дип атала. 350 программасы бар. 4 мәртәбә тизрәк пешерелә. Икенче оборудованиесе пич, татар пиченә карата, әзрәк инновацион, яңарак заманча бер бригада поварны алмаштырырга мөмкин. Традицияларны әзрәк заманча куярга кирәк. Бу студия кадрлар әзерләүдә һәм татар кулинариясын үстерүдә яңа этап булып тора. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Алдагы минутларда республика матбугатында урын алган иң кызыклы язмалар белән сезне Миңназыйм Сәфәров таныштырыр.
Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Уку тәмин белүчеләр һәм белергә омтылучылар өчен татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Дөньяның ике иң зур ил җитәкчесе Путин белән Байденның очрашуы бу арада зур вакыйгалардан саналды. Йодрык күрсәтеп, бер-берсен түбән ситеп, бүрәнә аша бүре куган ике сәясәтченең Женевага барып, Брестол артына утыруы, кыш алдында гына булса да кул кусышып исәнләшүләре АКШ белән Россиянең соңгы чиккә җитеп туктавымы, әллә дуслашулары укмы? Әлеге сорауга җавапны Ватан Татарстан газетасының сәяси күзәтүчесе Рәшит Фатхрахманов язмасыннан укып белә аласыз. Сәясәттән ерак йөрүчеләр өчен шул ук Ватан Татарстан газетасы бергәләп йөри торган ике мәшәкать, печән һәм җиләк җыю турындагы кызыклы язмалар урнаштырган. Быел гына да 127 литр җиләк саткан Лилия Сафина җиләк чорында 150 мең сум акча эшли икән. Күрәсең, уңган кеше җиләк җыюда да уңганлыгын күрсәтә аладыр. Симбикер журналының июнь саны гыйбрәтле язмаларга аеруча бай килеп чыккан. Баш исемнәргә генә күз салдык. Әнием картлар йортында, язмышмы, ялгышмы, вәхшигә табынучылар, гомер заягы узмаган. Соңгысы хатын-кызның бәхетле булу формуласы турында. Айрым бер кеше Асия Мөлекованың китап язарлык матур, үкенмичә яшәгән бәхетле гомер юлы турындагы бу язманы укучылар бик тормыш сабакларында алырлар. Атка ияргән ат булыр, тайга ияргән тай булыр ди безнең халык. Идел яшьләр журналын укучылар да күңелләре белән яшьләрендә кала дип уйларга кирәк. Ләкин яшьләр ихахай да михахай дип кенә уйлаучылар ялгыша. Иделнең июнь санында мәсәлән бик җитди тема. Татарстанда моннан 100 ел элек хөкем сөргән котышкыш ашлыкның әдәбиятта чагылышы турындагы тема күтәрелгән. Хәзер генә тамак проблемасы булмагач та, тарихтагы актапларны белмәскә дигән сүз түгел әле бу. Бүгенге тормышның кадерен яхшырак белер өчен кирәк безгә мондый гыйбрәтле язмалар. Тормышның якты ноталарын өстенрәк күрүчеләр өчен яшьләр журналы талантлы җырчылар, композиторлар һәм башка һөнәр ияләре турында мавыктыргыч язмалар биргән. Казан утларының июнь санында да йотлыгып укый торган язмалар җитәрлек. Безгә таныш авторлар Марат Кабиров, Алмаз Хамзин, Камил Кәримов, Рахман Шафигуллиннарның яңа гына табадан төшкән әсәрләре укучыны битараф калдырырлык түгел. Миңа бигрәк тә язучылар берлеге рәисе, танылган шагыйрь Иркаил Зәйдулланың Каратай ырбагыйлары тупламасы бик нык тәэсир итте. Менә шуларның берсен генә тыңлап карыйк әле. Халкыма ярдәм булсын дип мин сүз әйттем минбәрдән. Исе дә китмәде, башын кузгатмады миндәрдән. Кулак салган кайберәүләр нәгърә ырдылар миңа. Тәңремә сыгындым әрнеп, үзем сорадым ярдәм. Укуны ташламагыз һәм Аллаһ беребезне дә ярдәменнән ташламасайды дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубулашам. Исәнлектә күрешик. Татарстанда һәр авылның үз матур гырыф-гадәтләре яшәп килә. Буа районының Исәк авылы җирлегендә Сабан туе бәйрәме белән бергә төбәк-ара уйнагыз гармуннар бәйгесе дә үткәрелә. Сәхнәдә гармунчылар, мәйданда уенчылар, җирле халык кына түгел, тирә-якка күрше Чуашстан авылларыннан да яратып киләләр Исәккә. Гармунчыларга Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев бәя бирде. Икеләтә бәйрәмнең төп оештыручысы авыл җирлеге һәм Буа якташлык җәмгыяте. Авылга кулыңнан килгәнне эшләмәсәң ул хыянат шикелле. Мин шуңа күрә инде бөтен кешемне хәзер бирәм, калган кешемне дип әйтим. Авылны ничектер халатын яңартырга, халатын кичәйтергә, авыл халкына күбрәк бәйрәмнәр ясарга. Инде Сабан туйны да ясамаган авыл һәм Сабан туйны ясый алмаган татар җәмгыяте, нинди җәмгыять ул? Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Айзилә Батырханова бүгенгә сезнең белән саубулашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, үзегезне һәм якыннарыгызны саклау максатыннан коронавируска каршы прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.